Москвы в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Урок. Дәрес. Урок башкирского языка. Башкорт теле дәресе. Урок башкирского языка. Башкорт теле дәресе. Уроки башкирского языка в школах заменяют уфоведением и краеведением. Мәктәптәрдә башкорт теле дәресен туган якты өйрәнү һәм өфөне өйрәнү дәресләре менән алыштыралар. Уроки башкирского языка в школах заменяют уфоведением и краеведением. Мәктәптәрдә башкорт теле дәресен туган якты өйрәнү һәм өфөне өйрәнү дәресләре менән алыштыралар. Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».